Җәнәй авылына табигать ана матурлыкны жәлләмәгән. Кыш көне авыл ап-ак карларга төренеп утыра. Җанга рәхәтлек бирүче, тынлык хакимлек итә бу авылда. Рифкать абый Шафиков та авылның матурлыгына кызыгып биредән 2 гектарлап җир ала. Шул җирне агач куаклардан чистарта, сазлык урынын киптерә. Быел җәй авыл халкы хәтта черки дә булмады дип әйтә ди. Бу җирне алуның сәбәбе биредә ял итү урыны булдырасы килү. Кишәрлекне азрак рәткә керткәч, Рифкать абый Шафиков тау өстендә манара һәм ай кую теләге белән яна башлый. Пирамида рәвешен хәтерләткән әлеге тауның нәкъ өстеннән үк һәр җомга азан тавышы яңгырату була аның теләге. Моның тау башында ук чишмә бар. Моның үз агымы белән төшеп, бөтен авылны су белән тәэмин итә торган инде. Менә Җәнәй авылына бер насос куелмаган кичә үз агымы белән төшә. Ул инде тау башында ук чишмәләр бик сирәк. Мин шул сына игътибар иттем инде. Аннары шул авылда карап торганда шул тау пирамида шикелле. Инде ул пирамида бит аның иң башында иң энергия урыны инде. И шул төшкә ниндидер бер билге куясы килде. Мин монда менә ай ясап куйдым инде. Тауны бераз төшәрәк кызыл йолдызлы манара тора. Монысы билгесез солдатлар каберлеге. 1917 елга кадәр сугыш вакытында авылга 3 солдат килә. Алар биредә тау битендә урнаша. Авыл халкы да әлеге солдатлар турында белә. Бу урынны авыл агайлары таш белән уратып алган була. Без бәләкәй чагында шу әтиләр, әби әйтәдер инде аны. Анда 3 кеше, 3 солдатны нәрсәсе нинди авыру түгел инде, ниндидер авыру белән итеп, җыгышлы авыру белән шунда күмгәннәр инде зияратка күмгәч. Мылтыклары да булган диләр инде аларның. Красноармейцлар булган инде алар. Сугыш вакытында баймы? Бу революция вакытында ойны бу. Беренче революцияда булган инде ул менә шу 17нче елга тикле булган инде. Киләчәктә бу билгесез солдатлар каберлегенә таш та куйдырырга исәпле Рифкать абый. Ә манарадан һәр җомга авылга азан тавышы агыла. Авылда яшәүчеләргә, кайткан кунакларга тау ягына чыгып йөреп булсын өчен елга аша асылмалы күпер дә куйдыртырга ниятли ул. Менә бик матур урын булачак инде, монда кешегә килеп, шунда ял итеп, балыгын тотып, чикләвек җыеп, җиләк, гөмбә кеше килеп шунда ял итсен дип әзерләдем инде. Алга таба менә шул хыялны тормышка ашырга, менә шул юлдан җәяүләп менеп, теге яктан асылмалы күпер салып, шуннан чыгып җәяүләп менеп, шушы тау башында үзенә энергия алып, тырышлык алып алырлар дип хис итәм. Әнә шулай хыяллары да, ниятләре дә зурдан Рифкать әфәнденең. Матур сабан туйлары белән даны таралган Җәнәй авылының тора-бара тарихи урынга әйләнүе дә ихтимал. Лилия Кыямова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.